Баланны Шуганка һәм Шиятүбә авылларын берләштерүче Баланны авыл җирлегендә 664 кеше яши. Яшәүчеләрнең күпчелеген урта һәм өлкән буын тәшкил итә. Шуңа да карамастан җирлектә төрле чаралар еш уза. Өлкәннәрнең эшләгән эшләрен хөрмәтләп, зурлап, инде алардан үрнәк алып, үзебез белән йөртүебез аларны куандыра, җилкенеп, бүтән чакырган чараларыбызга катнашалар. Яшьләр инде араларда спонсорлар булып, шулай ияртеп йөрүче яшьләребез булуы белән дә бәхетле җирлек. Республика программалары һәм үзара салмакчалары ярдәме белән җирлектә күп төрле эшләр башкарылган. Соңгы елларда чыннан да үзара салым акчаларын файдаланып, инде без юлларны яхшырта алдык, авыл эшлекләрендәге юлларны яхшырта алдык. Инде күптән тузган су турбаларын алыштыра алдык. Халык аңлый, үзара салым акчаларын теләп түли, үзенең яшәешен яхшыртыр өчен үзеннән өлеш кертә. Халыкның рухи тормышын жанландыру юнәлешендә дә җирлектә актив эш алып барыла. Җирлек халкы төрле чараларда актив катнаша, яңа бәйрәмнәр уйлап таба. Отла әйдә дигән акция башланып китте. Бу ТССРның 100 еллыгына 100 көн буе дәвам итәчәк. 1 майга нәтиҗә ясаячакбыз. Иң актив оешма, иң актив гаилә, иң актив кешегә бүләкләр бирелгән, билгеләнгән. Телефоннарга атлау шагомер приложениелары куйдык. Кичке 9-да менә шушының кадәр атлаштык дип сөенешәбез. Бу инде сәламәтлек, сәламәт яшәү рәвеше. Җирлектә шәхси эшләрен булдырган 11 эшмәкәр исәпләнә. Шәхси хуҗалыкларында күпләп терлек асраучы, төрле сөт эшләмәләре җитештерүче аерым хуҗалыклар да бар. Тәслимә һәм Хәмид Гыйзетдиновлар гаиләсе шундыйлардан. Шуны без ипләп кенә мал асрый башладык. Безгә инде башка шәп иткәндә, биян айларда, үземнең әниләрдә тоналар биреп чыгардылар. Шуны башта 1 сыер, аннан 2 сыер, аннан 3 сыерга әйләндереп шайтыр без малны асрап киттек. Аннан бозаулар инде күпләп мал асрадык һәр вакытта да. Әзер продукцияны урнаштыруның авырлыгы юк диләр Гыйзетдиновлар. Чөнки хәзер күп авылларда халык тирлеген бетерә бара. Шул ук вакытта сыйфатлы, төрле кушылмаларсыз эшләнгән ризыкка да өстенлек бирә сатып алучылар. 2019 елны без инде сөт җыючыларга сөт сатмадык. Эшкәртеп, сөт стойыртып, кызыл ырымчык, ак ырымчык, катык ясап сатабыз. Мөслимгә җибәрәбез, авылда сатабыз, Җәлилгә илтәбез, Ознакайга җибәрәбез. Бүген авылларда төпләнеп калучы яшьләрнең саны кимегәннән кими бара. Күпчелек авылларны урта һәм өлкән буын кешеләр тәшкил итә. Ә бит чыннан да тормышта үз юлын табар, җитеш тормыш корыр өчен курыкмаска һәм көчле рухлы булырга кирәк. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.